Йырак булмаган, сай булмаган, тирән булмаган, биек булмаган. Татарстанда аналы кызлы ишәкләр үрчетәләр. Күләгәдә йонын коя башлаган ишәкләр йокымсырый. Ул беренче карашка нормаль гына кебек. Без кызлар белән ярты көн көлеп йөрдек. Әле мин бүген әзер үк түгел. Хәерле көн дуслар. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучыларыбыз. Кыямытлар кыздыра тапшыруын дәвам итәбез. Илдар, беләсеңме, ничек сөйләү генә мөһим түгел, менә нәрсә сөйләү генә мөһим түгел, ничек сөйләү дә мөһим. Килешәсеңме? Бик мөһим шул, бик мөһим. Менә шуңа күрә дә текст оештыру, сөйләм оештыру, телевидениедамы, радиодамы, журналист буларак язмадамы, менә буларның барысында закончалыклары бар. Телне әйбәт белү кирәк. Шуңа күрә синтаксик амонимнар килеп чыгу ихтимал, дөрес язмасаң. Без булар турында инде алда да әйткән идек, кайберләренә тукталган идек, бүген киңрәк тукталырбыз шушы темага. Чыннан да синтаксик амоним дигән әйберләр ул аңлашылганча җөмлә эчендәге фикерне бутый торган бердәй әйберләр. Амоним ул исеме дә бер һәм аталышы да бер дигән төшенчәне белдерә бит инде. Ә монда җөмлә эчендә шушындый аңлашылмаучанлык килеп чыга. Шуңа күрә ул синтаксик дип атала. Беләсеңме, менә мин интернет киңлекләрендә шулай укыганда, исемен әйтмим дә, шулай ук коллегаларыбыз язып куйган. Татарстанда аналы кызлы ишәкләр үрчетәләр. Без кызлар белән ярты көн көлеп йөрдек. Менә ничек инде аналы кызлы ишәкләр үрчетәләр. Кызлар аналы кызлымы? Ишәкләр аналы кызлымы? Аналы кызлы ишәкләрне генә үрчетәләрме? Чыннан да менә бу нәрсә дигән сүз синтаксик амоним ул бик еш кына очрый. Хәтта ки журналистларда гына түгел, язучыларыбызда да, атаклы язучыларыбызда да очрый. Ул менә бик шундый мәкерле әйбер, аны тотып алу читен. Ул беренче карашка нормаль гына кебек, әйбәт кенә бара кебек, һәм шунысын да өстәргә кирәк. Язуда ул айруша нык күренә. Телевидениедә, радиода яңгыр торган текстлар үтеп китәргә мөмкин әле. Һәм димәк, сөйләм телендә узып китә, әмма язылган әйбер ул инде кала. Ташка басылгач ул икеле-микелелек тудыра, фикерне бутый. Менә нәкъ синең мисалыңда кебек. Кайсысы монда? Миндә берничә мисал әйтәсем килә. Алдынгы сыер савучы. Сыер алдынгымы, савучы алдынгымы? Шунда ук күләгәдә йонын коя башлаган ишәкләр йокымсырый. Күләгәдә йонын коямы бу? Шунда йокымсырыймы ул, нишли? Йонын коя басып торамы бер очракта? Урта мәктәпне тәмамлап туган колхозында эшкә калучы егет. Урта мәктәпне тәмамлап, өтердә куйсаң, менә монда аңлашылыр иде, һич югы. Монда өтердә юк. Урта мәктәпне тәмамлап туган колхозында эшкә калучы егет. Калган егеттер әле ул ансыда. Менә минем беләсем килә, ни өчен менә мондый хаталар китә? Бит инде югыйсә редакторларыбыз да бар. Редакторларда димәк, күрмичә үткәреп җибәрә, я булмаса үзе дә белми, я булмаса аягүрә эшләүдән килә инде ул журналистика бит ул оператив өлкә. Бүген мәсәлән беркем дә белми, хәзерге заманда шулай китсен диючеләр дә бар, кызганычка күрә. Чыннан да шулай. Ә бит менә буларны булдырмас өчен әз генә әдәби әсәрләр укысаң, һәм дә Сәгадәт Ибраһимовның синтаксик стилистика дигән китабын карап чыксаң, шулар җитә. Менә буларның барысына да игътибар итәргә кирәк. Һәм белгән кешеләрдән сорарга, белмәгәнне өйрәнергә. Тел, татар теле ул шулай ук зур фән, һәм бик катлаулы фән. Аны камилләштереп, башка телләргә караганда татар теле 5 мәртәбә катлаулырак. Гомер буе аларны өйрәнергә кирәк һәм шуннан соң гына уңыш, ниндидер нәтиҗә килүе мөмкин. Тагын бер әйберләргә бүген тукталасым килә, мөхтәрәм җәмәгать. Менә тәрҗемә мәсьәләсендә бар рус теленнән бит инде без тәрҗемә итәбез, әйме? Мәсәлән, күп очракта рус теленнән тәрҗемә итәбез. Ни глубокий, ни высокий, ни большой, ни далеко дигән сүзләр бара. Бу бар. Һәм безнең халык инде аларын нишли? Ерак булмаган, сай булмаган, тирән булмаган, биек булмаган. Менә булмагач бит инде ул. Сүзен еш кулланабыз, булмаган сүзен. Хәтта ул безнең журналларда да, әдәби журналларда да еш күзгә чалына. Моның не высокий булса да, чыгу юлы бик гади. Бу сүзләрнең киресен татарчага тәрҗемә итәргә кирәк. Не глубокий ул нинди? Сай димәк. Сай. Янында, тирәсендә сай гына бер күл бар иде. Тирән булмаган күл түгел, нәрсәгә? Булмаган. Не высокий, тәбәнәк кенә бер әйбер иде мәсәлән. Небольшой, кичерәк кенә бер авыл, небольшая деревушка, кичерәк кенә бер авыл. Зур булмаган авыл түгел, нәрсәгә? Яшь журналистлар булса, аннан да шулай тәрҗемәдә әйтә. Зур булмаган авыл ди. Кичкенә авыл дими. Ни кызганыч, менә шундай әйберләр бар. Һәм алдагы дәресләрдә дә без әле мөхтәрәм җәмәгать тукталырбыз, һәм конкрет мисаллар җирлегендә, чөнки алар бик күп. Электрон мәгълүмат чараларында да,
инде социаль желтерлерде де, журналларда, газеталарда да әйтәм бит, телевидениеда ул сизелмәй. Сөйләгәндә сөйләм белән үтә дә китә, ул радиода шулай ук. Менә радио Чөнки сөйләм, интонация белән эш итәсең. радио сөйләм, телевидение дип әйтеп киттең бит, әйме. Менә анда бит инде студияга килеп кирдең, бүгенге кебек салкын көн булса, менә тавышларны ничек җылытасың, дөрес итеп сөйләшсәң дә бит әле, теге физик яктан да бит әзер булырга кирәк, кеше каршында сөйләргә. Менә шул лайфхагың кирәк иде безгә. Ничек итеп тавышларны җылытырга кирәк. Монысын без алдагы дәресләрдә сөйләшербез, әле мин бүген әзер үк түгел. Чөнки икенче тема Күкрәкләрне сугасың. бар, анысы да бар. Тукталырбыз без аларга, әгәр дә минем уйлавымча әле менә эфир хаталарына тукталырга шактый күп бит алар. Һәм алар булмасын өчен лайфхакны да менә шул өлкәдән сайларбыз. Һәм телевидение, радиода тавыш белән эш итүгә тукталырбыз дип исәплим. Бүгенгә мин лайфхакны икенче төрле әйбердән алдым. Ул да булса журналистлар өчен, газетада, басма матбугатта эшли торган журналистлар өчен. Журналистлар гына да түгелдер. Мәсәлән, кешеләр бит инде еш кына хаталарны күп күрәбез. Социаль челтәрдә шул ук, мәсәлән, SMS-лар язган вакытта да урын вакыт килеш кушымчасын кисәкчәләр белән бутыйлар, да татәләрне кайсын кушып язалар, кайсын арып язалар. Кайсы чиракта ничек? Анысына инде кимәкмешли грамматишка не хватает. Телефоннан язышканда ул инде техник сәбәпләр аркасында да хаталар китергә мөмкин. Анысын да онытмыйк. Мөмкин. Ләкин аларны син әле үзеңнән бара торган беренчел материалың дөрес булырга тиеш. Менә безгә совет заманында үскән балаларга әйтәләр иде мәктәптә, хәтереңдәме икән, хат язасыз икән берәр кешегә, я редакциягә, карап, тикшереп, хаталарыгызны төзәтеп чыгыгыз ди. Шуннан да иренергә кирәкми бездә бит. Бетергәннән соң. Яздың да, язмыш иркенә, инна лиллаһи раҗиун, миннән киткән чиясенә җиткәнче дип кенә утырабыз без кызганычка каршы. Алай кирәкми. Яздың икән, язган әйбереңне карап, тикшереп чыгу мәслихәт. Журналистика факультетында укыганда да Илдар абый шулай өйрәтә иде. Редактор төзәтер әле, редактор табыр әле дип аңа салыну кирәк түгел. Үзең карап, хаталарын бөтенесен карап, барлап, исемнең куеп. Әйе, чөнки редакторлар үзләре дә күп очракта белми хәзерге вакытта. Алар әле журналистиканы бетермәгән, ул инде татфакны, филфакны тамамлаган кеше булса бик әйбәт әле. Ләкин кызганычка каршы, татар журналистикасына хәзер физиклар да килде. Ни кызганыч, бу фикерләрне танырга кирәк. Һәм лайфхакка яңадан файдалы киңәше безгә әйләнеп кайтсак, мөхтәрәм җәмәгать, язган текстыңны, мәсәлән, аны тәбрикләү тексты микән, хатмы ул, берәр җиргә гаризамы, мөрәҗәгатьме, я булмаса ниндидер берәр кешегә язып биргән котлау текстымы инде белмим нәрсәдер. Язабыз бит инде, язмыйча тормыйбыз. Менә аларны бер кат карап чыгу кирәк. Хәтта фамилиядәге хаталарны, берәр көнне фамилияләргә тукталабыз әле. Менә шушындай әйберләрне барысын да карап чыгарга кирәк. Шуннан соң гына ниндидер яхшы нәтиҗә көтәргә мөмкин дип саныйм. Һәр вакыт игътибарлы булыгыз, аң булыгыз, зыялы булыгыз. Зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Менә бит.